Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлем. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Biz bugün сөйләшәбез комплекс турында, җәмигъ мәчетенең комплексы. 23 ел буе төзелмәгән җәмигъ мәчете вакыф комплексы булып күтәреләчәк. Россиядә беренче тапкыр ислам облигацияләре булдырмакчылар. Градуслары тугры килмәгән аны менә монда атмый. Уңайлы мөхит булдыру урынына кыенлыклар гына. 17 йортында пандус дөрес урнаштырылмаган. Кем гаепле? Bütün şüpheler yata indi. Bizga urushamay. Шамаса җыештыр. Республикада чиста яр акциясе старт алды. Янгыннан зыян күргән шәһәрдәшләргә матди ярдәм итәргә мөмкин. Булшырга теләүчеләр Автозавод районы башкарма комитетына һәм КАМАЗ кунакханәсенә мөрәҗәгать итә ала. Бүген зыян күрүчеләрнең документларын ашыгыч рәвештә торгызу эше бара. Кунакханәдә һәм янгын булган йорт янында Автозавод районы белгечләре мәгълүмати ярдәм күрсәтә. Йортта электр энергиясе бар инде. Ватылган тәрәзәләрне иртәгә төзәтеп бетерәчәкләр. Зыянны исәпләү эше дәвам итә. Һәр көнне иртәнге сагат 9-да Илештә 28 йорты янында шәһәрдәшләр белән башкарма комитет белгечләре, коткаручылар очрашачак. Матди ярдәм күчерү өчен реквизитларны экраннарда күрәсез. 53-нче комплекс җирле үзидарә советы рәисе Зифа Подавалова Акбарс банкында махсус счет ачты. Әлеге хәйрия акчаларын зыян күргән гаиләләргә бүлеп бирәчәкләр. Бары тик акча күчерү өчен счет номерын гына күрсәтергә кирәк. 23 ел буе төзелмәгән җәмигъ мәчетен генә түгел, Шалда тулы бер вакыф комплексын күтәрергә җыеналар. Ул Кама аръягы өчен рухи һәм дини үзәк булырга тиеш. Бирдә хәләл кунакханә офислары ачылачак. Киләчәктә Ислам университеты филиалы булдыру, мәдрәсәләр, хәтта балалар бакчасы ачуда күздә тотыла. Төзелеш эшләре Татарстанда Диния нәзарәте каршында ачылган вакыф фонды ярдәме белән тормышка ашырылачак. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Бу безнең җәмигъ мәчетенең проектның фасады дигән була. Аны инде билгеле булганча Казан архитектор Саттаров ясады заманында. Мәчет төзүгә финанс ярдәме күрсәтү фонды директоры Уил Хусаинов әйтүенчә, проект 2007 елда кабул ителгән булган. Хәзер аңа берникадәр үзгәрешләр дә кертеләчәк. Җәмигъ мәчете 3200 кешегә исәпләнә. 2 дистә ел дәвамында башкарылган эш әллә ни күп түгел. Күренеп торганы 12 метрлы 780 субай гына. Тик хәзер төзелешнең кабат яңарачагына өмет зур. Хәзер инде менә документацияны яңартабыз. Ул бит вакыт үткәч, ул искәрә документация, аны яңартырга кирәк. Инде аннарысын инвесторлар турында да сүз бара инде. Моның идеясы шундый. Монда гостиницалар ясап, аннарысын офислар ясап, шул инвесторларның акчаларын инде ярдәмнәрен дөрес әйткәндә, менә бу мәчеткә дә күрсәтеп, шулар ярдәмендә төзергә дип планлаштырабыз. Җәмигъ мәчете Татарстан Диния нәзарәте каршындагы вакыф фонды ярдәме белән төзеләчәк. Бу хакта Ураза бәйрәме көнне попечительләр советының утырышы булды. Вакыф дини милек дигән сүз. Бу кибетләр, кунакханәләр яки җир участоклары була ала. Алар табыш китерә. Моннан тыш җәмигъ мәчете нигезендә Россиядә беренче тапкыр ислам облигацияләре системасы кертелергә тиеш. Сүз бара менә сукук турында, сукук бу инде дини облигация дип әйтелә. Облигация менә аның белән дәгән чит илләрдә, гарәп илләрендә бик матур гына шейләр, шуңа күрә менә бу әйберне кертеп, шушындый кыйммәтле кагазлар булдырырга һәм инде шуларны инвесторларга тәкъдим итеп, аларны җәлеп итәргә тиешләр инде. Бүгенге көндә дөньяда финансларның 40% ислам облигацияләрендә тупланган. Бу сан елдан-ел арта дип белгечләр. Җәмигъ мәчете нигезендә вакыф комплексы булдыру чит ил һәм Россия инвесторларын җәлеп итәргә тиеш. Технический заданияләрне эшләп киләбез инде. Бүгенге көндә гарәп илләре белән безнең бар әңгәмә, алар безне инде поддерживать итәләр. Бу эшләрдә инде ялар белән бергәләп, то есть юристлар белән, аларның бөтен менә шул инвесторлар белән эшне алып барабыз. Киләчәктә гостиница белән офисны комплексны төзүгәч, мәчетне дә төзүгәч, ул инде доходы аның кайбер өлеше инде гостиницаның һәм офисны комплексы барачак мәчет хисабына. Әлеге җәмигъ мәчете кечкенә генә бинада урын алган, ә инде берничә елдан 5 гектарлы мәйданда 75 миллион долларга Россиядә иң ирләрдән саналачак вакыф комплексы калкып чыгарга тиеш. Проект Татарстан Диния нәзарәте, Чаллы мөхтәсибәте, шәһәр һәм инвесторлар теләктәшлеге белән тормышка ашырылачак.
Законсыз рәвештә комарлы уен клублары оештырган шәһәрдәшләргә карата суд карар чыгарды. Гаеплеләр Денис Ульев, Василий Криворучко, шәһәр советының элекке депутаты Сергей Еретнов, автозавод полиция бүлегенең элеккеге башлыгы Адай Тлегенов, элеккеге белгечләр Данияр Гомәров һәм Илмир Мингәрәев. Җинаятьчеләрнең берләре арендага кулай бина эзләгән, икенчеләр уенчыларны җәлеп иткән, полициядә эшләүчеләр исә тикшерүләр хакында мәгълүмат җиткереп торган. Мошенниклар 100 миллион сумнан да ким булмаган табыш алган. Җинаять эше 73 томны тәшкил итә. Ульевны 5, Криворучканы 5 ел ярымга, Еретновны 3 елга гомуми режимдагы колонияга хөкем иттеләр. Унҗиде уен йортының 6-нчы подъездында көрәш бара. Бирдә коляскада йөрүче инвалидларга йөрергә уңайлы булсын өчен пандус урнаштырылган. Тик ул аларга киресенчә комачаулы гына. Сәбәп нидә? Хәбәрчебез Илсия Валиуллина ачыклады. Менә бу киргән чыккан җирендә сопровождениедән борылышы булмый. Ишекне кире оттан вайтып җабырга кирәк. Альбина 17-дә 10 йортының 6-нчы подъездында яши. Ул бүген урамга коляскада чыгып килүче Альберт Җаббаровка ярдәмгә килде. Чөнки Альбинаның да әтисе шушы урыннан коляскада чыгып йөргән. Бу пандус дөрес урнаштырылмаган. Аны икенче якка куярга кирәк ди ул. Әтием исәк чагында ярты ел уже гел аягына да басалмады. Шуңа күрә постоянно сопровождение белән чыгарадыр. Ишеге инвалидный коляска белән ишеге дөрес тә куелмаган и пандусы да куелган, ишеккә табатын ачыла подъезд ишегенә ачыла табатын дигәндә уңайсыз. Кергәндә дә чыкканда. Альберт Җаббаров бу подъездга танышына гына килгән икән. Ул Сочида узган паралимпиаданы ачуда, ябуда һәм парлы биюдә чыгыш ясаган шәһәрдәшебез. Коляскада баскетбол уйнау белән шөгыльләнә. Күп шәһәрләрне күрдем. Шулай да безнең Чаллыда коляскалылар өчен мөмкинлекләр күбрәк. Пандуслар да куелган. Теләгән урынга кереп була. Тик кайбер подъезд ичендәге пандуслар гына артык биек ди ул. Градуслары туры килмейді аны менә монда. Үзең төшә башласаң, монда авыр. Монда кемне булса да сарарга кирәк. Стандартлар буенча нормаларга туры килмейді менә пандус. Пандусның дөрес урнаштырылмавы яшь әниләргә дә уңайсызлыклар тудыра. Коляска большая. Я открыла дверь, я открываю, у меня дверь стукается об ребенка. Не всякий раз. Күпчелек очракта биредә яшәүчеләрнең фикере исәпкә алынмый. Шуңа каршылыклар килеп чыга да инде. Йортка хезмәт күрсәтүче 14-нче торак эксплуатация участогы белгечләре киресенчә пандус барлык дәүләт стандартларына да туры килә дип белдерә. Рассматривались все варианты, то есть Урнаштырганда барлык вариантлар да каралды. Иң уңайлысы шушы дип табылды. Безнең шәһәрдә коляскалылар өчен пандуслар кую белән бер генә предприятие шөгыльләнә. Алар сертификация үткән һәм барлык техник таләпләргә туры килә. То есть они все сертифицированы. Ике якта хаклы. Идарә итүче оешма подъездларның уңайсыз төзелүен, аларның пандуслар куярлык итеп уйлап эшләнелмәвен сәбәп итеп куя. Биредә яшәүчеләр ишекне икенче якка ачыла торган итеп ясарга кирәктер дигән фикердә калды. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгеннән республикада чиста яр акциясы старт алды. Аның кысаларында түрәләр, активистлар, укучылар, теләге булган һәркем яр буйларын чистартуда катнаша ала. Кайсы яр буйлары күбрәк игътибар сорый? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Навигатор спорт мәктәбе янында су керү рөхсәт ителмәгән. Шулай да бу урын шәһәрдәшләр арасында популяр. Бирегә ял итәргә еш киләләр, әмма чүпләрен җыештырмыйлар. В этом году мы установили шлагбаум. Быел без биредә шлагбаум урнаштырдык. Машина белән керүчеләрне контрольдә тотабыз. Узган ел белән чагыштырганда чистарак. Машина белән килүчеләр үзләреннән соң чүп калдыралар. По отношению с прошлым годом. Биредә чүп күп түгел ди шәһәрдәшләр. Махсус чүп савытлары урнаштырылган, чисталыкка чакыручы плакатлар бар. Ә менә элеватор тау янында урнашкан яр буенда хәлләр начаррак. Иртә белән торырга менә магазинга барабыз икән. Bütün шүпләр ята инде, ә безгә урышамый. Мы вот отсюда только прошлись, там мусор много. Экологлар яр буйларының чисталыгын ел сайын тикшерә. Башкарма комитет белән берлектә чиста яр буе акциясын уздыралар. Өмәләр үткәрү өчен аларның 10 көн вакыты бар. Быел акция 23 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Больные места, конечно. Яр буйларының чиста булмавы экологларны борчыган сорауларның берсе. Аеруча җәен барысы да су буена ял итәргә бара. Акцияны шуңа да җәй уртасында үткәрәбез. Өмә уздыру өчен 2 урын сайлаганнар инде. Гыз бистәсендә урнашкан Кыңгыраулы күпер янын һәм пляж территориясын җыештырачаклар. Кыңгыраулы күпер янын җомга көнне 15 сәгать 30 минутта җыештыралар. Бирегә теләге булган шәһәрдәшләр дә килә ала. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 2017 елда Россия яңа 200 һәм 2000 сумлык купюралар чыгарачак. Анда сурәтләнәчәк символлар Татарстанда яшәүчеләрнең
активлығына да бәйлі. Россия Өзек банкы әлігі оңайдан бәйге иғлан етті. Тауыш беруде қатнашушыларға купюраларда түшірілешек шәһәрләрне, олардағы истәлекле тарихи орынларны күрсәтергә кирәк. Символлар үшін Россияда 63 меңгә якын кеше СМС ашы тауыш биргән инде. Тауыш бирүчеләр тарафынан 4 символ тәкъдим ителгән. Аларның 18-і генә беренче баскычны узган. Алар арасында Казан Кремле Кол-Шәриф мәчете бар. Хәзер исә Казан Федераль университеты эчендә актив рәвештә тауыш бирү бара. Үз фикреңне Твоя Россия РФ сайты аша белдерергә була. Сайлау 7 октябрьдә тәмамланачак. Купюрага чаллы күренешләрендә кертү мөмкинлеге булса, шәһәрдәшләребез кайсы урыннарны сайлар иде? Үзләреннән сорадык. Центральный урамнар, теге мәчетләр, ниләр, матур урыннарга кертергә инде. Мин инде сайладым. Казан Кремль ачылыда инде тәкъриб итәм инде. Түбетекасы һәм инде набережная. Бик матур мәчетләрен күрсәтергә мөмкин. Казанның теге зур мәчетен куярга. Мин үз тавышымны бирдем инде. Казан Кремль инде. Шалада инде Ватан ана һәйкәле. КамАЗ мастер экипажлары Ефәк юлы раллиында лидер. 4-нче этап нәтиҗәләре буенча турнир таблицасында беренчелек Эдуард Николаевта. 2-нче урында Андрей Каргинов, 3-нче баскычта Дмитрий Сотников экипажлары. Исемлекне Айрат Мәрдиев, Антон Шибалов дәвам итә. Исегезгә төшерәм, Эдуард Николаев раллида яңа капотлы автомобиль белән катнаша. Команда бу машина белән алга таба зур җиңүләргә омтыла. 4-нче этап спортчыларның өметләрен аклады. Эдуард йөк машиналары квалификациясендә беренче бара. Бүгенгә менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.